Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Көчле җил һәм буран вакытында юллардагы именлекне тәэмин итү өчен Актаныш районы ЮХИДИ хезмәткәрләре махсус рейдка чыкты. Уңышлы кыш Буа районындагы Авангард агрофирмасында тәүлегенә 35 тонна сөт савалар. Уңышның сырын хәбәрчеләребез белеште. Кадерен белсәң генә, вакытны заяга үткәрмичә иҗат итәргә. 90 яшен тутырган мәгариф ветераны Суфиян Минхажев киләчәккә планнары белән уртаклаша. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Пәнҗешәмбе 18 гыйнварда явым-төшем булу ихтимал. Һава температурасы 8-13 градус тәшкил итә. Җил көньяк-көнбатыштан. Юлларда бозлавык, магнит кыры тыныч, әмма иртәгә кабат кар, буран булуы көтелә. Көчле буран, юлларда кар көртләре, юлларда айрыша сак булырга кирәк. Шул сәбәпле юлларда иминлекне тәэмин итү максатыннан Актаныш районы ЮХИДИ хезмәткәрләре чираттагы рейдта йөри. Айнур Даутов тәҗрибәле машина йөртүче, шуңа күрә юл йөрү кагыйдәләрен һәрчак үтәп йөрергә кирәклеген яхшы белә. Руль артына утыргач та иң беренче эш итеп иминлек каешын эләктерә. Үзенә генә түгел, янында утырган пассажирларына да шундый тәләп. Көндә юлда дулга бик дарламасын, чөнки бүтән якларда да йөрүштергән бар, безнең юллар Аллага шөкер. Айрым ниндирәк урыннарда кимчелекләре булырга мөмкин, конечно, но основном Актаныш җирлегендә мин үзем җанны начар димим. ЮХИДИ инспекторларының чираттагы рейды юлда хукук бузучыларны ачыклау һәм кизәтү. Кагыйдә бузулар арасында иң еш очрый торганнары иминлек каешын эләктермәү, тизлекне арттыру, балаларны махсус автоутыргычсыз йөртү. Юлда иминлекне тәэмин итү өчен тагын бер кирәкле чара яктылык кайтаручы элементлар куллану. Кыш көне бу аеруча мөһим. Юлларда һәр вакытта игътибарлы, сак йөрүегезне теләп, шушы белешмәлек һәм яктылык кайтаргыч элементны таратабыз. Рәхмәт, исән имин йөрегез, хәерле юллар. Юлларда һәр вакытта исән имин йөрүгә язып. Профилактика максатыннан инде безнең районыбызда мондай чаралар бик еш үткәрелеп тора. Һәм инде без менә шул ГАИ сотрудниклары белән берлектә һәр вакыт рейдларны оештырабыз. Аларга ярып без дә чыгабыз. Айрым игътибарда машина тәрәзәләре нормадан артык караңгылату очраклары да бар. Кагыйдәне бузган өчен 500 сум күләмендә штраф каралган. Моннан тыш шофер урында ук кимчелекне төзәтергә тиеш. Шуннан соң гына ул алга таба юлын дәвам итә ала. Водители нарушают правила дорожного движения. Иң еш кагыйдә бузу очраклары. Каршы як полосага чыгу, балаларны махсус автоутыргычка эләктермәү, шулай ук җәяүлеләрнең тиешсез урында урам аша чыгуы еш күзәтелә. Ләлә Зайнуллина, Альбина Султанова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Безнең телерадиокомпаниягә Россия герое Рәсим Баксиков кунакка килде. Ул Татарстан яңалыклары эше белән танышты. Алёша танкы экипажы командиры үсеп килүче буынны патриотик тәрбияләү турында сөйләде. Очрашу Россия героена экскурсия үткәрү белән башланды. Аңа яңалыклар белән идарә итүнең төп үзәген күрсәтәләр. Вы космическим кораблем управляете? Гадәттә, Алёша танкы экипажы командиры сораулар бирми, ләкин монда барысы да кызыксыну уята. Рәсим студияны игътибар белән карый. Я даже не подозревал, что когда-нибудь... Мин кайчанда булса телевидениега, студияга эләгермен дип уйламаганда идем. Җылы кабул иттеләр. Россия герое хәзер хәрби патриотик тәрбия белән шөгыльләнүнең аеруча мөһим булуы турында сөйләде. Сүз белән дә, эш белән дә атаклы танкист халыкларның теләсә нинди кыерсытуларына чик куярга тырыша. Большое внимание уделил именно патриотическому воспитанию. Почему? Потому что я считаю, что это острый вопрос для всей России. Надеюсь, что вы меня еще пригласите, потому что вы, честно говоря, поможете. Мин патриотик тәрбиягә зур игътибар бирәм. Бу бүген кискен сорау. Сез патриотик тәрбия идеясын җиткерергә булышасыз. Авылларда йөрергә һәм батырлык дәресләрен үткәрергә, масса күләм мәгълүмат чаралары моны киң тарата. Своих не бросаем. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз программасы кысаларында Россия герое Рәсим Баксиковның эксклюзив әңгәмәсен бу җомгада иртәнге сәгать 8-дә һәм Россия 24 каналында кичке сәгать 9-да карый аласыз. Алия Галиуллина, Анастасия Аксенова, Ленар Хабибуллин,
Татарстан яңалыклары. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез, контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Милләт-ара һәм конфессия ара тынычлык һәм гражданлык татулыгы Татарстанның горурлыгы. Узак еллардан бирле Россия ислам дөньясы Казан форумы уздырылу. Шулай ук Рөстәм Миңнехановның Россия ислам дөньясы стратегик караш төркем рәисе булуы да күп нәрсә турында сөйли. Бу иң беренче чиратта ил башлыгы Владимир Путинның излекле эш нәтиҗәсе. Фәләстин мәсьәләсендә дә Россиянең объектив һәм гадел карашы илнең абруен ныгыта дип белдерде Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин. Безнең президентыбызның да гомумән илебезнең карашы миңа бик ошады. Чөнки безнең илебез, Россиябыз Фәләстинне яклады. Ondan соң гарап илләре белән, мусульман илләре белән бик әйбәт мөнәсәбәттә. Бу безнең мусульманнар буларак безне сөендерә. Бүген Татарстан Казанышлар Республикасы автобусы Биектау районында, кичә исә Кукмара районы Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны эстафетасын кабул итте. Башта Татарстанның соңгы 5 елда төп уңышларын сыйдырган фотокүргәзмә күрсәтелде. Очрашу барышында спикерлар 5 ел элек Россия президенты Владимир Путин башлап җибәргән милли проектларны уңышлы гамәлгә ашыру турында сөйләде. Казанышлар оз түгел. Өстәвенә республика күп өлкәләрдә илнең башка регионнарын узып китә. Без беренчеләрдән булып, иҗтимагый киңлекләрне төзекләндерү буенча масштаблы программаларны гамәлгә ашырдык. Фельдшер-акушерлык пункты төзү буенча күләмле программа эшләтеп җибәрдек. Агросәнәгать комплексына бик җитди ярдәм күрсәтелә. Фермерлар ел саен дәүләт ярдәме программаларыннан файдалана. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров халыкара кооперация һәм экспорт, кече һәм урта эшмәкәрлек милли проектларын гамәлгә ашыру ярдәмендә авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә күрсәтелгән ярдәм турында сөйләде. Проектлар арасында халык яратып йөргән традицион ярминкәләр дә бар. Ярминкәне шәһәр халкы бик яратып ала, яратып китә. Чөнки анда бөтен килгән продукция, ул свежий продукция, итне алсаң да, сөтне алсаң да, ипиләр, балыклар бөтен продукция анда бар. Ул халык яратып килә, чөнки уже күп еллар һәман бер үк сатучылар, бер үк бөтен производительләр уже бер-берсен белеп киләләр. Сатучылар да безнең ярминкәгә килгәч беренчедән практически бөтен үзенең продукциясын сатып китә. Һәм икенчесе безнең Рөстәм Галиевич ягыннан бөтен транспорт логистикасын командировочныйлар да республика хисабыннан без аларга каплап барабыз. Православие динен тотучылар 19 гыйнварда Хош Ману бәйрәмен билгеләп үтә. Бу көнне Казан храмнарында бәйрәм гыйбадәтләре уза. Иртәнге 10-да суны изгеләндерү булачак. Бу максатлар өчен Казанда 5 урын җиһазландырыла. Икесе Югары Кабан күлендә, Борисково һәм Киров шоссесы ягыннан Иделдә, Николай Чудотворец гыйбадәтханәсе янында, Федосеев һәм Кадыш урамнарында. Мәйданчыкларда ашыгыч медицина ярдәме һәм полиция хезмәтләре кизү торачак. Талантларны ачу Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Мөселман яшьләре форумының кышкы мәктәбенә гаризалар кабул итә. Мөселман яшьләре форумы актив һәм өммәт язмышына битараф булмаган яшьләрне берләштерү, аларның үсеше өчен шартлар тудыручы иҗади мөхит. Кышкы мәктәпне 2 сменада егетләр һәм кызлар өчен аерым үткәрү көтелә. Иратлар сменасы 24 гыйнварда башланып 28 гыйнварга кадәр, ә хатын-кызлар 31 гыйнварда 4 февральдә җыела. Гаризаларны Татарстан мөселманнары диния нәзарәте сайтында кабул итәләр. 1 февральдан республикада ана капиталын индексациялиләр. Беренче бала туганда бирелә торган акча быел 43 мең сумга арта һәм 630 мең сумнан артык була. Икенче балага исә 57 мең сум өстәлеп 833 мең сум тәшкил итә. Еллык индексация турындагы карар Владимир Путин тарафыннан 2022 елда кабул ителде. Гаиләләр еш кына бу акчаларны торак шартларын яхшыртуга, айлык түләүләр һәм белем алуга юнәлтә. Гыйнвар уртасы район хуҗалыкларында кышлату чоры дәвам итә.
Аның уңышлы үтүе күп төрле факторларга бәйле. Авангард агрофирмасында сыйырларны кышлату барышы хакында алдагы язмада. Тірлекшілер алдында бүгінгі күн бурычлары ашық, тірлеклерні жылы абзарларда тотарған, балансларған рацион тәмин итәргә сөт һәм ит җитештерү күләмен киметмәскә. Людмила Сабирова агрофирмада тудыру бүлекчәсендә ул ачылганнан бирле 20 ел хезмәт куя, үз эшен ихлас яратуын яшерми. Үз эшемне бик яратып башкарам. Минем монда күңелем ял итә. Бозауларны каравы ошый, сыерларны да үзем савам. Людмиланың эш көне таң белән башлана. Көне белән онлап сыер бозаулый аның төркемендә. Савымчы яңа тормыш типкәнне күзәтү бигрәк кызык ди. Агрофирманың кайбыш бүлекчәсендә барлыгы 1300 баш мөгезле эре төрлек бар. Аларның 410-ы савым сыерлары. Ферма мөдире Фәнил Фаткуллин узган елны яхшы күрсәткечләр белән тәмамлауларын сөйли. 2020 елда biz bir furajны сыерга 8000 литр сөт белән тәмамладык. Бүгенге көндә ул инде 22 литр сөт савабыз без фуражныйга. Привисларга киткәндә 950-930 грамм кичкенә бозаулардан привес алабыз. Уңышлы кышлатуның тагын бер шарты терлекне тотуны дөрес оештыру. Фермаларда биналарны кышкы сезонга әзерләү үз вакытында башкарылган. Чөнки бу фактор терлекнең баш санын саклауда продукциянең сыйфатына турыдан-туры бәйле. На сегодняшний день содержим более 6000 голов крупного гада скота. Бүгенге көндә агрофирмада 6000-нән күбрәк баш мөгезле эре төрлек тотыла. Бу симертү мәйданчыкларында 1300-дән күбрәк савым сыерларында. Ел сайын мөгезле эре төрлекнең санын арттырабыз. Тәүлегенә 35 тонна сөт савабыз. Терлекләр өчен уңайлы урыннар тәэмин ителгән, абзарларга җылы су тоташтырылган, токландыру үз вакытында оештырыла. Мондый шартларда һәр яклап артымга ирешү законлы хәл. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Мәгариф ветераны, Аксакаллар шурасы әгъзасы юбилейын бәйрәм итте. Суфиян Минхажевка 90 яшь тулды. Ул 60 елдан артык гомерен укыту, тәрбия эшенә багышлый. 2 китап авторы, мәкаләләре газета, журналларда даими басыла. Суфиян Минхажев вакытны заяга үткәрмичә иҗат итәргә, эзләнергә дип киләчәккә планнары белән уртаклашты. Хезмәттәшләре, дуслары, каләмдәшләре юбилейга котлау сүзләре җиткерде. Музыка белән үсмер вакытта кызыксынса да, Суфиян Минхажев яшерен сәләте турында озак еллар күпләргә сөйләми. 90 яшына җиткәндә мандолинда уйный башлавы дусларын шаккаттыра. Бу актив тормыш рәвеше алып баручы мөхтәрәм шәһәрдәшнең 1000-нән бер шөгыльлегенә. Hiç de okutuşuluk için taşlıyor olmayayım. Ben turdan tura metten başladım, ahırına kadar gittim. Şu anda 62 yıl staj bilen ben pensiye çıktım. Ondan sonra öyle hamanda şu balalar bakışasına, mekteplerge balalar bakışasına yürüyüp, onda köpküne materyaller getirilip, 2 kitap yazdım indi. Aksakallar şurası yerdemi bilen, bütün Dünya Tatar Kongresi yerdemi bilen, bik matur kitabı dünyaga çıktı. Bu indanın юбилейна, күркәм юбилейна бик матур бүләк булды. Мәкаләләрен Тугания газетасында да укып була. Суфиян Минхажев Татар басмасының штаттан тыш хәбәрчесе. Иҗат ите актив тормыш рәвеше алып бара. Аксакаллар шурасы әгъзасы 90 яшьлек юбилейын Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә билгеләп үтә. Дуслары, хезмәттәшләре юбилейга котлау сүзләре җиткерә. Сәламәтлек, алга табалаган менә шулай иттереп, безнең маяк булыгыз, мин маяк буларагын маяк дим. Шуңа күрә дәгән безгә юл күрсәтеп, уңышлы сезгә алга табада шулай безнең арада булырга язсын. Котлау сүзләре, истәлекле бүләкләр, иҗади номерлар, юбилей кичәсенә Суфиян Минхажевның иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре, якыннары чакырыла. Вакытны заяга үткәрмичә иҗат итәргә, эзләнергә дип киләчәккә планнары белән уртаклашты мөхтәрәм шәһәрдәш. 62 yıl staj bilen 90 yaşıma kadar üz küçümde ezrek yaşısaklı tağı yaşısaklı. Şiirlerim var benim tek. O şiirlerinde bulaydı bir şimdinde. Min yaşım Hazayel'den sorayım. Tağı ezrek birge, turmuş müşün birge. Kimgedir yardım ederge, kimgedir buluşmak tilişik. Dileklerim zor.
Гүлия Нигматуллина, Рафаэль Рақипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Яңа елша бизәлгән Казан конкурсына гаризалар кабул итү 31 гыйнварга кадәр озайтылды. Конкурста барлыгы 5 номинация каралган. Бинаның яңа елда иң яхшы бизәлеше шәһәрлеләр сайлавы, бинаның яңа елда иң яхшы бизәлеше эксперт жюри сайлавы, шулай ук шәһәр халкы сайлавы һәм кышкы Казанның иң яхшы фото эше эксперт жюри сайлавы. Гаризалар электрон почта аша кабул ителә, нәтиҗәләр февральдә билгеле була. Җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылачак. Татарстан китап нәшрияты ел азагында нинди кызыклы китаплар бастырып чыгарган? Балаларга аталган китаплар ничек бизәлә? Әдәбиятка нинди исемнәр өстәлә? Әлеге һәм башка сорауларга тәфсилле җавапны актуаль әңгәмә сәхифәсендә нәшриятның генераль директор урынбасары Айдар Гыймадиев сөйләп аңлатыр. Сәхифәне журналист Миңназим Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, Айдар әфәнде. Хайырлы көн. Татарстан китап нәшриятының да басылган китаплар турында без даими рәвештә үзебезнең телевизор караучыларга җиткереп барсак та, ел азагында чыкканнары турында әле ишетеп җитмәгәннәр дә бардыр. Менә шуларны белән таныштырып китсәгез иде бүген. Чынлап та социаль әһәмиятле әдәбият исемлегендә безнең ел сайын 70-80 исемдә китап бар. Һәм аларның арасында төрлесе бар. Менә иң кызыклары, узган елда чыккан китаплар арасында иң кызыклары менә бу ел азагында декабрь айында басылып чыктылар. Һәм мин аларны менә монда бүген алып килдем. Бираздан алар турында әйтеп киттек. Беренче чиратта алар балалар китаплары, балалардан башлыйк, балалар өчен китаплар. Шушындай бер серия безнең басылып чыкты. Ул беренче адым дип атала. Ягъни монда bu китапларны балалар бакчаларында файдаланырга мөмкин. Әти-әнигә гаиләдә менә бала белән мавыгып, аның өчен кызыклы итеп укырга була. Монда шигырьләр, хикәяләр, алар шундый төсле рәсемле инде. Алар менә төсле итеп рәсемлән бирелгән һәм балаларның төсләре менә балалар өчен, балалар күзе өчен стандартларга туры китерелгән һәм алар гомумән бу китаплар безнең федераль стандартлар белән эшләнгән. Төсләр мәсьәләсендә дә һәм хәрефләрен. Бу серия дип әйттегез инде. Бу серия монда аның авторы Кафия Закирова, билгеле тәрбияче, менә ул 0 яшьтән 3 яшькә хәтле башта, аннан соң инде 3 яшьтән 5 яшькә һәм 5 яшьтән 7 яшькә. Менә шушындый тәртип белән ул алып барыла. Ягъни бу менә безнең теге татар баласы өчен аның белән беренче адымнар ясаган вакытта иң файдалы бер басма әсәрләрнең сериясе бу. Монда шунысы үзенчәлекле. Монда татар әдипләрен генә түгел, әдипләрне генә түгел, гомумән рус һәм башка милләтләр авторларының да тәрҗемә әсәрләре куелган. Бик озак еллар буе басылып, соңгы тапкыр 84 елда басылып чыккан. Нәкъ Исәнбәтнең балалар фольклоры басылып чыкты. Ул инде төрле сәбәпләр аркасында теге чират җитмәгән. Менә быел, менә ниһаять инде 30 елдан соң артык. Тансың ниһаять менә бу фольклор басылып чыкты. Бу безнең бик зур мирас. Бу балалар фольклоры, ягъни шулай балалар җырлары, әкиятләр, токмаклар, монда мәзәкләр, менә сынамышлар, менә балаларга мөнәсәбәтле аерым бирелгән, аерым әзерләнгән балалар фольклоры. Кадерле китап икән. Бу әдияниләр өчен чынлап та безнең милли мирасыбыз, бу чынлап та безнең зур байлык, хәзинә инде бу. Әдәби әсәрләрдән билгеләү керек, менә бу күңелгә илһам килә дигән җыентыкны. Монда 26 яшь автор, яшь кенә түгел, әле моңарча аларның әсәрләре басылмаган, бик һәм күтәрелеп килүче авторлар булар безнең. Монда шигырьләр, проза әсәрләре һәм гомумән бик менә бу китап яшьләр өчен күбрәк кызык булачак дип уйлыйм мин. Һәркем үзенә исем таба алачак моннан, әйме? Һәркем үзенә исем таба алачак һәм өлкән укучыга да кызык булыр. Чөнки теге моңарча күнеккән язмалар түгел монда. Нәкъ менә яңа сулыш белән язылган яңа авторлар. Аннан соң тагын бер китап булса инде шулай ук менә иң кызыклысыларның белән берсе Марсель Галиевның Чытырманлык дип аталган җыентык. Бу Марсель Галиевның тәрҗемә әсәрләре монда. Төрле авторларның анда Максим Горький, Пушкин һәм шулар арасында Чытырманлык дип аталган япон язучысының тәрҗемәсе бер әсәрен бирә ул. Һәм миңа калса иң уңышлысы уларның теге аның әсәре теге бердән-бер монда. Рюнусуке Акигатава дигән язучы һәм аның эчендә менә бу Чытырманлык чынлап та сүз белән аңлата торган түгел. Бу классик, ул инде бик озак яшәмәгән автор үз заманында, ләкин менә бу китапны мин әдәбият сөючеләргә тәкъдим итәм. Чынлап та менә хәтта менә шул беренче чиратта шул Чытырманлык дигән әсәрне укый башлап. Марсель Галиев монда бик зур безгә бик ашышасы тирән мәгънәле зур шундый кызыклы әсәр. Аннан соң инде безнең менә монда
fen kişiler için konularek kitaplar var. Fen yönetimi bizde Tatar'da bitinde adette yerler büyük milli kiyimden biz mine bunkinde yürümeyi bizde. Amine kadın kızları biz uyaktan bizge karaganda olga gitken alların şunday tartuk niye var tige tilekleri var. Milli kiyimlerden kiyinip yürü tilekleri. Hem bu şırakta mine bu kitap alarga büyük zor yardım edecek bu күннен ясалған итіклер, читіклер анда түрлі міне ғұман күнге безек ішленген әйбірлер түрнесі бар. Бұл біздің қатын қыздарымызға міне мастер-класс өзінше. Мастер-класс кім міне шуның біле шүғіленесі келе, әлбәтті бұл ішке алынала. Міне бұл китапты оқығаннан соң бәлкі қызғысынып кетер. Киім сайлауда бәлкім ердем етер ме? Киім сайлауда ердем етер. Шындапта біздің міне бұл милли традиция, өзімен татардың традициясының сақлап қалуының бір зор бір юнеліші бұл. Бүгінгі заманға ауаздаш бола алырдай. Ondan sonra bu sayında bizim şöyle bir king eletiren ilerlemegen ama bu mümkün değil. Hazır yakışıkına yöneliş algan. Bu fen kişiler için kızık olacak Valeyvan'ın Srednevekova искусство Bulgar Tatar degan. Yani bizim arkeolog kazılmalar var. Arkeologiyada ülkesinde bizim küpkene baylığımız var. Ama onlar arasından sanat nişik bulgan. Mene bu Jushi ulusuna hatlı altın orada debeteyinde şu an hatlı Bulgar halkı nindi nerser sanat yağından nişik üsken. Bunda okşalar da var. Bunda türlü ağaçtan bizönüyberler var. Kubisince bizönüyberleri türlü iş kurallar var bunda. Lakin onlar zevkli bizekten işleyenler. Yani onlara sanat derecesine işlengen. Sanat derecesine. Bu tiyagabga degene tugul. İşlemegine tugul değil mi? Tugul. Anda türlü bizekler, şoklar hem zor ustalık sırıtırgan. Çünkü mene kişkene detaylar bilen işlev bitinde anın için üzerine göre özünün kişkene gelen stanoklarda, instrumentlarda bulga teyiş. Bunda şu eybir açıp salına. Mene bu kitapta şu an göre bu sayını kubrek bizim fen ülkesinde fen bile hem kızıksınışı işlerge indi bu değil mi? Bu ülkede. Bu ülkede kişilerge, koşullarga ol kızıklı bulacak. Rahmet, şundan da keng diapazonda bağlardan alıp fen işlerine kadar atılgan kitaplar, okum degen kişiye kitaplar yeterlik. Alga tabada sizden biz көңіллі боларлық, көңілге yatırlıq kitaplar шығуын тілеп қаламыз. Rahmet. Sen sağ ol. Senlikte көрішік. Hürmetli televizor qarawçılar, bir neçe minuttan efirimizni hayırlı gün Tataristan tapşırığı devam etdi. Biz yangiliklar ijod turkumi bugunga sog'lashamiz. O'zingizni ham yaqinlaringizni saqlag'iz, esen, emin bo'lg'iz. Yürekte yaralgan her sözünü İnciday köklerge tizəsin. Bigrekler güzelsin tuğan til, sin gine üzekni üzəsin. Üzülüp sağındım min sine, dünyanı kılaşlap gizgende. Sin gine tuğan til, nur bulup tulasın yüzlerge. Şittiler yılatmay, küldürmey, gam da yugalarda, mıng da yok. Sin özün köymini tuğan til, min yıllar yutlığıp tыңларлық. Sen gine ürettin duyarga, yaşavının öz mıngın, öz yemin. Yuğalma tuğan til, yuğalsan, yumulur şekilli gözlerim.